Бүген безнең гаиләбез өчен бик матур тантана. Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Ахмеров Руслан Адылхан улы үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Күркәм юбилеена ерак Орск шәһәреннән килгән дуслары Иксановлар гаиләсе, Рамил Абдулхакович, тормыш иптәше Эльмира Фәритовна, кызлары Юлия, уллары Рафаэль иң җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә. Дөньяда яшәр өчен дуслар кирәк дигән әйтемне еш ишетергә туры килә. 100 сум акчаң булганчы 100 дустың булсын диләр. 100 түгел, аның Руслан шикелле, аның гаиләсе кебек берсе булса да матур яшәр өчен җитә икән. Руслан белән Гүзәлнең гаиләсенә без генә түгел, бөтен районда сокланып яшиләр. Күркәм гаиләләрендә алар матур балаларын үстереп, кадерле әти һәм әни булып яшәп киләләр. Уллары Алмаз Туполев исемендәге КАИ университетында белем ала. Кызлары Самирочка 7-нче сыйныфта укый. Үзләре җиң сызганып эшләргә өйрәнгән гаилә балаларын да шулай ук тәрбияләп үстерергә тырышалар. Аларга кайчан килмә, бар кешене дә елмаеп, җылы сүз, ачык йөз, тулы табын белән каршылыйлар. Кунакчыл дусларыбызга килгәч, сүзләр дә сөйләргә бетми. Авыр чакта да, шатлыкта да алар гел янәшәдә булып яшиләр. Гаилә турында сөйләсәк тә аерым сүз Русланыбыз турында. Кадерле дустыбыз Руслан, син чын гаилә башлыгы булып, хатыныңны яратып, балаларны бәхетле итеп яши аласың. Эшеңдә дә син улы абруй һәм хөрмәт казанган кеше. Дөньяда бәхетле булып яшәр өчен тагын ни кирәксең? Бүген без сиңа ихластан нык саулык исәнлек, бетмәс-төкәнмәс уңыш капчыгы, Олытау кадәр бәхетләр телибез. Гаиләгез һәр вакыт бәхет шатлыкка тулып, үстергән балаларыгызның игелеген күреп, аларны урнаштырып, олы тормыш юлына бастырып, киләчәктә кадерле әби-бабай булып, оныклар күреп яшәргә дә насыйплар булсын. Еракларда булса да, синдәй дустыбыз барга бик горур һәм шат булып яшибез. Алда да дуслык хисләребез сүнмәсен, сүрелмәсен. Шулай матур аралашып яшәргә насыйп булсын. Дустыбыз Русланга бүген килдек матур бәйрәмгә. Иң изге теләкләр төрдек җылы булган бәйләмгә. Саулыкка күмелеп яшәп, кичер һәр чак шатлыклар. Әйләнеп үтсен гаиләңне барча кайгы сагышлар. Ярат та, яратыл да син, иминлектә яшәгез. 45 яшь ул пустяк бит, яшеннәрдәй яшнәгез. Ерак араны якын итеп, килдек кунак булырга. Бокалларны күтәрәбез, бәхетле дип торырга. Хөрмәтле Руслан Адылханович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Айдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк.
Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Дуслардан була бүләк.